Неңе бер дигән килен кара җир казый. Әлкигә кайтып битәсең, бәрән алырга, бакча алырга. Извращенца какой-то, вот этот... Это вообще изначально чья песня? Исмайла. Позитив хисләр туды. Ләкин клиплар ben алганда мин монда мәгънә күрмәдем диде. Кайберәүләр әйтергә мөмкин инде теге безнең татар милләтенә хас түгел дип, ләкин минем без бит инде мискин халык түгел. Шуңа күрә безнең мәдәниятебез төрле якка үсәргә тиеш дип уйлыйм. Чөнки менә әле без һаман бер яклы гына үсеп килә. Безнең 90% халык кына бер шул теге баян белән генә кайын төбендә җырлау охшыйдыр бәлки. Татар эстрадасы, гомумән татар мәдәнияте үзенең фантастик хикәяләре, үзенең куркыныч киноларда буларга тиеш, үзенең төрле якка үсәргә тиеш битәсем килә инде. Төрле жанрларда үсәргә тиеш. Алар инде әгәр дә шушы үзебезнең татарча булмасалар, аны урысчасын карый, инглизчәсен карый. Ләкин инглизчәсе караганчы бит үзебезнең карасында битәсе килә. Просто кабатлану. Но сүзләре генә татарча, клипның сюжетлары барысы да рус шител эстрадасына туры килгән инде монда. Монда татарның бер ниндие юк. Безнең халык инде бу клипны караса, буларак урта яшьтәге кешеләргә бу клипкә дике күренәчәк, кыргый күренәчәк. Ну, яшьләр аны кабул итеп ала инде. Чөнки ул телевидениедә чыкмаса да, телевизорда күренмәсә дә бу клип, мәйданда күренмәсә дә, TMTV-дә күренмәсә дә, ул интернетта бар инде. Бүтән яшьләр интернетта утыра, интернетта карыйлар аны. Бу теманы инде мин телевидениедә эшләгәндә бер Эльвира Розали белән кузгатып алган идем инде. Авылга кайтасың, түшәмгә төкереп ятасың, рәхәт дигән шикелле темада эшләнгән иде инде. Бу нәрсә өчен эшләнгән иде, чөнки җырчыларның ниндидер юл буенча скандальный формада шул яктан килеп популяр булып та була, кешенең ичен куштырып, авыл халкының ачуын китереп. Эльвира Розали бу мин язган җыр белән авылларга барды һәм кырылып халык килә, ләкин алар бик каты сүгәләр мине, ачуланалар. Әйтәм, шул максатың шул бит инде синең кеше җыю, синең концертка йөрмиләр дип әйтәләр. Менә хәзер киләләр. Халыкның ачуын китерү өчен генә язылган шикелле бер жанр кебек бу үзенә күрә. Авылга кайтып, теге ял вакытында гына рәхәтләнеп, эшләмичә генә әти-әнисенең сый-хөрмәтенә куенып ятучылар гына бит. Булар бит су ташучы мунчага, су ташучылар да түгел мунча кирелә булса. Булар бит сыер саучылар түгел, сөт эчәсе килсә, май ашыйсы килсә, булар бит аның майның ничек барлыкка килгәнен дә белә торган кызлар түгел дип әйтәсе килә бит. Булар күп хәзер, бик күп булар хәзер. Балаларны тәрбияләп, киләчәк буны тәрбияләү өчен мондый клип төшерергә теләүчеләр мин бик хупламыйм, әмма ләкин максатларына булар ирешәләр. Ну, мине бердән бер смутить итте, ничеге. Нәрсә диде, сыраларга йөгертүзләкме соң? Сыра өлгереп калып, алырга өлгереп калып. Анысы кирәкмәдер, булай теге шаяру буларак. Мен кызыкты. Тәрбия уягы шул инде, ирония менә шул бүгенге гламур тормыштан көлү, ясалма тормыштан. Бу авыл җирлегенә куеп карагач бигрәк ни күренә инде. Күбебез бит инде теге ниндидер ясалма тормышка кирип бара бүгенге көндә шул. Этләр буяп, кичкәнә янда дуңгызлар күтәреп йөреп, шәһәрләрдә хыялланып юк белән шун авыл җирлегенә куеп карагач ул тагында абсурдрак күренә инде. Biraz гына уйланырга кая таба барабыз без дигән. Юк, җитди бер түгел бу, миңа калса бу кешеләрнең просто шундый юмор хисе шундый. Балалар миңа калса аны инде караганнардыр дип уйлыйм. Алар бездән алда бара ул юнәлештә. Алар безгә күрсәтә күпчелек вакыт андый берләр. Традицион юл белән тавыш мөмкинлекләрен эшкә җигеп, кыяфәт мөмкинлекләрен эшкә җигеп,
көтәреле чыга алмаган кешеләр өчен бик тә уңайлы һәм бик тә логика законнарына сыймаган алым ярдәмендә кешегә күренү, кешегә танылу алымы һәм ул бик оста башкарылган һәм бик иронияле, сатиралы, сыйфатлы минем карашка бер килеп чыккан. Икенчедән, монда инде әлбәттә бар проблема, бу авыл проблемасы, авылдагы яшьләрнең, авылдагы егетләрнең авылда торырга теләмәү проблемасы. Шул күтәрелә дип аңлыйм мин, Исмай кал дигән сүрен астында. Инде яшем шактыйдыр. Ләкин менә берничектә ул ике яшь баланы, ике кыз баланы берничектә мин ниндидер ятсыз этик подтекстта әйтсем мин ишетмәдем ул сүзләрне. Шуны әйткәндә анда сыйфат ягыннан бәлки мин караган вариант шулай булгандыр. Шуңа күрә әйтә алмыйм, булды дип тә әйтә алмыйм, булмады дип тә әйтә алмыйм, ошады дип тә әйтә алмыйм, ошамады дип тә әйтә алмыйм. Минеке түгел. Миңа карап ясалмаган, миңа орнап ясалмаган, миңа заманында без язган идек Колбаса исемле җыр, хәтереңдәдер. Ул бернинди дә эстрада кануннарына, бернинди дә җыр сәнгате кануннарына туры килә торган әйбер түгел, ләкин аны радио, телевидение һәм халык кулагына барып җиткәнче инде сәләт лагерында иртәнге сәләткә куеп, кичкенә балалар, яшь балалар инде ул җыр астына физарәт ясый башлаганнар иде. Йорттагы гына түгел, монда ямау салырлык урында юк. Шушының хәтле татар милләтенең, безнең татарның мәдәниятен түбән күрсәтү инде бу. Безнең завукка туры килми инде, сүздә юк. Чөнки без бөтенләй башка тәрбия алган кешеләр. Без тәфтиләләрне тыңлап үскән халык бит инде. Дөрес, хәзерге заман балалары шуларны гына тыңлап утырсыннар дигән сүз түгел бу. Ләкин шулай булса да, бит әле әдәбиятның да, мәдәниятның да төп вазифасы тәрбия. Бу штансыз кызларның шушылай кәҗәләр тотып йөрүләре име, аннан шундый тусыз сүзләр безнең заманда әйтәләр иде, теге җырның җүне булмаса инде, алмагашка бозау кунган, койрыгын селкеп сайрый дип. Шундыйрак, нишләптер шундыйрак нәрсә күзгә чалынды. Ничек иләк булсын иде ул, югыйсә безнең татар җырын тыңлыйсылары килгән милләттәшләребез күп бит инде чит илдә. Алар да карасалар, безнең бик түбән дәрәҗәгә төшкәнне белеп, милләтебезнең дәрәҗәсе төшәр дип куркам мин. Мин бит әле 4 малай һәм бер кызның әнисе дә, менә бу клипны шул әни буларак карадым. Нинди Ходаем, нинди киленнәр килер икән безгә дә. Шушындыйлар булмасалар ярар иде дип белгәнемне укып утырдым инде.